Жаным ішіп ките. Тупас сүзні бір де көтермейм. Шундай рәнжітірлік сүзләрне жеңгел генә итеп үткәрмим. Күңелем рәнҗи ишетеп усал сүзне. Тик дәшмәскә үзем тырышам. Йөрәгеңгә авыр алма диеп, үз үземне шул чаклышам. Тәрбиям зур үзем кешеләргә, зур ихтирам белән карыймын. Җирдә кеше булып яшәүне зур бурычым итеп саныймын. Дөнья булгач төрле хәлләр була. Тик түзәргә генә язмасын. Күреп синең йомшак күңелеңне, тупас җаннар тагыда азмасын. Җавабында бир син дөрес итеп. Башка тупас сүзләр сөйләмәс. Шундый сансыз кеше гомердә дә кеше җаен аңлап киләмәс. Автор Гөлнур Галимова.